Хайрлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең дөнья студиясында кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, легендар җырчы дисә, бик дөрес катыры киләр. Татарстанның халык артисты Шамиль абый Ахмәҗанов. Шамиль абый, хәерле Иллаһи шулай булсын. Шамиль абый, студиядә күрүгә бик шат. Аллага шөкер, сез үз тавышыгыз дигән халкыбызга әлдә хезмәт итәсез. Менә бүгенгендә хәлләрегез Аны Бе кыска шагын айтип була. Алхамдулиллохи Роббил галям инде. Шуңа бөтен сысыы сыя. Әйе. Уяҡ йөрүп торганнда, тил слэгәндә, тигирмен эшләгәндә, гауданы ошатга шертәгә кирәк бит Аллаһка шөкер. Алхамдулиллохи. У бит инде яш бара бар бер нишә тәсин аны. Менә уйла-уйлап торамда, Аллаһ кайткалып келә инде, анда Без 14 малайы 41нче елгылар. Арчы районында курсап эшмак авылында хәзер анда минем бір бер кем дә юк. Битүне сәкетә пардлар. Авыр тофраклар җиңел булсын Иллаһи. Менә әле мен исән Аллаһка шөкер. Әле гөл эшлев дәрты белән яшәү дәрты белән йөрим. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Шул миңа бу Жыр мың ул инде табиғаттан деп әйтсәк тә ул әтиенидән килә торган әйбер. Әлбәттә. Менә сезнең кауян килгән сезгә шундый менә моңлылык, халкыбы җырларын ярату кемнән килгән икән? Мин әйттем бит инде, ул мулла булгач тавышсыз булмагандыр инде әти мен Мин бит аны белмим. Мухаммад Мәктәп кире язган иде. Мухаммад абый белән без бик дуслар белән. Безнең бик ник аралашып яшәгәннәр икән. Безнең Ол күберчәк белән 5 км. Мен кайсырватта кайткан мәхәттә әни әйтерди, "Шәмiläләр мине кичә генә Мөхәммәтләр кирип чыктылар әнисе белән" дип. От белән келделәр дип. У әнисе аның Саба районыдан болған, бездән ерак түгел Семит дигән олдан. Менә ул язган Шамилның тавышы әтисеннән килгәндер. Ул бит мәзин булган, бик яхшы тавышлы булган, ул вакытта микрофон булмаган. Күрше авыллар иштә торган булган. Азан әйткән. Сабир хәзрәтнең дип. Әмин әнине тыңлап үскән кеше. Гел тиге бәләкәш булгач гел әни қойнында булдым инде мин. Сүз төпшек бала инде. Төпшек бала. Шунда инде җыр буа көннәре киләләр инде хатын-кызлар. Иде шул әни укып җибәрәр Шул қадир түбән тавышлы, алт тавышлы дип әйтәсем килә инде. Бик моттур темберлы тавыш иде әнидә. Үзе аңлар бер заман ул шул менә нигә шәрәит әйтә менә аны ишек диөньясын үзе туйганды инде. Аңға би тенді қора шкырып, жырлап, ергэй арамаға, мэн астай киша болған шкешкенадан, бабайларда шол-йолда болған, мадресаде ухтуши болған бабайда. Ол мэн айтай бір заманды шо мэйл? Сені холок кейратамы йог мудиб? Шонда, мэн айтай, мэн

мұнда деп айтып де. Бір заман Шамилді оқып тұрып жібердім де, бүтінесі отыралар еді, ояқ ора бастылар де. Бұна бек. Шондан яра, ярар, екінші күнні де бір опа келген лапарында есімін аттым, енді қайырлы осы. Сүйләшіп тұралар десі, ә, сау бір қазір әт, қойан таптың ғыны деп әйтіп, деп.

габыз этине хатырсызмы? Юк, хатырлага, мен туганчы ишай вахат булган. Э, сиз ту мишелеп калгансыз инде. Сиз мине күп бала бет инде, 6 бала, 7 бала булгансыз. Сиз типчиге. Сиз бүтнеңиз бер әнидәме яисә хатынга багылсагыз сезнең. Бергә дә бер әнидәмесез. Менә Тегетини кеда болган. Анын синди пачти эти яшында болган. А, тег бол. Сы Госман абызы. Ага. Анын сы сошка болган инде. Тег гайладагы бала инде. Эйе. Анлар эти бир бир тууганларнын ухат болган нелернин Шамси абыны карап истерген инде, ише болганнар. Хм. Шамиля бы мине чулпамдыга шундан күшкендер деп отурам аны мен эниникинен деп.

Икин Чапанбаривыр, хошига есімнэ, ол қаршы килдэ, муламалай битсін, нэнди ол-йол билэ китар гэдиб. Ани яйттэ, агер дэ нахчар жырлар башкармаса, мин риза бахилдийдэ. Миннэ бил? Хэм, альхандар башкармадым. Партия башкармадым мин. Сіздэ холыг жырлары? Холыг жырлары,

Мен әйрәлдән туган илдин. Олар хәлен белер мүсен. Менә шу бу әнидән калган менәҗет. Менә шуны әнинең гасыяты итеп гель мен шуны. Язмада да бар ол, скрип ка билан яздардам мин ана, казан ка бауинда түркен бек мад бір концертам бар, бірау, мина ду, үш концертам бар, Аллаху ашкар. Шамиля аби, мина Татарстан дәуле жырхан біон саминда 53-ш ёл жырлаган жыршы. Біг куб битини ба бір кіші ғымари, дебей тарлик, шолай бей? Согына сіз нолчарларна? Албэттэ, хаттэ ауыр булса да бала шагымда сагынам хәтта итеп эш бала шагымны да берниге алтып алабыз кенсе без минем балам ярый ялим мин аллага шөкер менә шушы мин азырақ сөйләшергә ярата торган кеше авым 2 институт битергән кеше ягъниса Алайбек сөйләш мәктәпләрендә зап зап инде һызарак шаъыры булды. Да, қысқабылды өмри кыска булды мархумның 63 тә тотрмады. китеп бардым, Мен икенче ягы кишкене вакыт танук менә урамда токтатып, мин әни менә шайтан киләр белгәннәренгне укып, йоттеп дуаларын үратады. менә шулар битенсе Намаз дуғаларының, алхамдар Иллахи, бітін дүсэнде су көбік білям. Шоңда уқытып, аннары кіші сабер дейб, а тенің сабер ісан болған енді, кіші хазират дейб, мені іпи піширсаларда, мархаматлі кішилар отап, іпилар кетиралар еді. Мен абид? Шулнан келгэн, мина шул уақыттағы, шул олған менім әнэдэн олғанда, шушы билимэмді вэйтэ мэнди, бун гөкөн гәтиклі мені ұзо бара. Кам шулнан мина жир өлігэн ашықтэ мэнди. У шул пандигэннэн бір заманны Петербург-Гасабантуға барғаныя. Fin татарлар шықканнар, алар мини бик гауша біла, мини фин ля дейдагырдым, Қунақтарга бардам инда алып, аныда алар біла. Шонда чулпаннан миним зор пластинк шыгарган еммін. Умбеш шарандар Рашид Мустафин білян бик тез-тез-тез гіна яздарып шол айтип, шонда «Зангар кульмак» диган бир жарына яздарган мала пластинкага сиймаған. Мина ану унуцтым

кызык иstersәр шуллар булды инде анда. Гөрүлгәнгандыр инде, элле коян килгән татарлар, чит иллә килгән татарлар әтине билсәндәр ул бинди балашында гөррлык. Хәле кеше шул Крым татарлары белән сөйләшкән үзада соңыннан сөйләшкәшеннән уңгадан комәйлә шалтырата инде аның. Бабай чине биләре кем инде ди. Мина шул тига «Осман Паша Торунда Туңажир» диган жарына Истамбулда шығырым тулы залийыг. Туқсаншыншы йылда шуңда іш тап қырсырам жырлаттырдала шул жарына. Түркшайын диву? Түркшай, ийе, шуңнан министырлар дайк дамиш. «Калай ғынс Түркшай» дайдайб. Мина туңан жарига «Махаббат» диган нар іса гэл шу

Фамилия вы сидите перед лежаше. Аллах сказал, что вы сидите Берген. Аллах сказал, что вы сидите в Берген. Узунгун Мер Берген. Тигис Турмаш Берген. Мне диган Бола Берген. Хем сидит в Юлне Дуами Труше. Дом через Навирген. Аллах сказал, что Татарстан отказался на артиста Шилпана Ахмаджанова. Он купил Лер Блелер. Улдабикуп Аллах сказал, что Татарстан отказался Иң зурт лэгім, Гүлназ, Худойта-ғалядан ар вақтта да сурим. Жанға түншлыг, ғойла түншлыг, ил түншлыг. Мина шул нар сабитаб жетмей. Хады мина бір үш унағым бар жеткан қызлар бар. Митр жетміш ар. Бойлы атийлар

Ол ижат кылырга, кишилер иш сөйлөшүргө бенде билен. Халахваларын сорашып, оралашып яшарга тийиш. Деп ойлом, мен өзүм тиге шетелдерде бик көп болгон шаллага Мен бир бек кызык халыны башымдан Şıkmıyım benim. Japonya'da ergen vakit Tokyo'da konsert Тау вақттайынды бау. Хазар біз бит зур коллективынды, хадда 50 кшы шағадыр айганды, деталик сахтнані биледыр айг. Хазар біздің оркестр біля башыланадыр айг концерт. Тай биш айландым, Қозан, Қоласын дейтмейтадай. Мен дуристам, яхен, нүң сурн аймаңға дейган бар айг. Бірнен таналис береда айг. Бер яш егет дүнию құламай. Үзіліп, үзіліп ойнай сұрнай. Күңілі бір яш қызына ойлы. Шашылар түн, үзілі Шуша, ики куплет шуны баш қарадарим, хор білям. бастым да, альда кузе алдым да, икинші ретті қара тубетай киган оп-пак кульмактан бір абзай отыра. Шо ондан сараза ойладым ба, инди салям білям башла, гази, біз Татарстаннан, салям сізгады фалян, тига таргази, кузлари зурайып Кер шуны карап итерәм башка бер эшгә. Шул уйларны мин әйтәм, соңдан сахнака мәс микән бу дип. Йок, мәмәде. Шул кадәр куркырган икән бу елдан. Бу бит инде кашып киткән татар булгандыр инде, әйе. Ошондан мин әйтәм, бу уйлагандыр яңадан тотып алып китерләр безне дип. Коркып булган инде мин Гөл шунда баргач, шул безнең мәхаҗирләр белән

Ислай яраклаша инде менде кая барса. Ул бит татар алхамдиллах кая барса да булай югалмый. Шонда әйтәп отардылар аны. Телевизионсында да Токионың Японияның 18 ел татармалай ведущий булып эшләгән. Менә бит. Анар китте ул дидләр башта. Төркиянар Америка китте дидләр. Мәминде хәбәр җыеп йөрү бит. Әйе, артист сул бит ул хәбәрне җыя да тарата да. Әйе. Менә узак еллар саисқан белән бер. Йортыгасы да артык шамил абый халыкка хезмәт иткәнсез. Әлдәлесне яраталар, әлдә сагыналар, әлдә җырлавыгызны сау Әле шул исәптән күптән төгелгенә тәртип радиосы концерт ишетәрдә шул пан театрында. Әйе, шул. мин дә инде.

Шол дейнебіз, тэлебіз болса, ісам болыр біз. Богын біздің дыния студиясында қунақта, йоратған жерчі илген білген дар жерчі біз, Татарстанның хуалақ артисты Шамиля Абаяхмаджаных болды, Амингіліна Шехи, богын гэ сіздің білян, собулашам.